Айгөл Бариева татар халкына киң кырлы шәхес буларак билгеле. Әлбәттә, аны беренче чиратта җырчы буларак таныйбыз. Ләкин ул әле киноактриса да, Кызлар пати хатын-кызлар клубына нигез салучы да, хәйрияче, блогер, татар милләте өчен янып киеп йөрүче милләттәшебез дә. Мәктәпне тәмамлаганнан соң Айгөл Бариева Мәдәният һәм сәнгать университетына, сәнгать педагогика факультетының хор бүлегенә укырга керә. Аны кызыл диплом белән тәмамлый. Институтта укыганда Айгөл Татарстанның халык артисты Рәхилә Мифтаховадан вокал дәресләрен ала башлый. Аның белән 1993-1995 елларда Финляндия, Төркия, Австрия, Германия, Швейцария шәһәрләре буенча актив гастрольләрдә йөри. Бу илләрдә яшәүчеләрне һәм кунакларны татар музыкаль фольклор сәнгате белән таныштыра. Айгөлне татар милләтен дөньяга танытучы шәхес буларак очраклы гына атамадым. Күпләрегез өчен бәлки яңалык та булыр. Ул төрле илләрдә яшәүче татарлар белән элемтә урнаштыручы җырчы да. Австралиядәге татар диаспорасы вәкилләренең күп сорау буенча Австралиягә барып Сабантуй милли бәйрәмендә катнашкан иде. Моннан тыш Монреаль, Париж, Торонто, Болонья кебек шәһәрләрдә яшәүче татарлар өчен дә милли моңнарыбызны алып килгән, мәдәниятебезне җиткергән, Казан сәламен илтеп тапшырган моң хәле дә ул. Айгөл турында сөйләгәндә аның әтисе Шамил әфәнде хакында да әйтми узу мөмкин түгел. Бариев Шамил Мәсгуд улы кино һәм Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр актеры, ТАССРның атказанган артисты, режиссер һәм педагог, Муса Җәлил исемендәге милли премия лауреаты. Башта кызның сәхнә юлын сайлауына каршы төшсә дә, Айгөлнең артист буларак формалашуында әтисенең дә роле зур булгандыр. Татар халык мәкале дә алма алмагашыннан ерак төшми ди бит. Бүген Айгөл ханым сөекле тормыш иптәше, кайгыртучан әни дә. Ул һаман иҗатта, моңлана да, моңландыра да. Шигъри монологлар, илектән иләнгән җырлар, тормышчан көйләрне үз итәм ди ул. Айгөл ханым безне киләчәктә дә яңадан яңа хитлары белән сөендереп торыр дигән теләктә калабыз.